Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Tatarlar tapşırığının bugünkü çıkarılışında biz sizin ihtibarınızda uzgan atnada bulgan kayber materiallarını qabatlap көрсәтербез. Onlar bizning ihtibarga layık. Studiyada men İnsaf Abdullah. Ural aryağı tatarlar deb irtalar özlerin. Kurgan ülkesinde 30 mingga yakın milletteşlerimiz gımrite 18 tatar avulu iseplenə. Bay tarixli, uturak turmuşlu tatarlar turunda baytaq siləndə kitaplar yazıldı. İң mühimi Kurgan tatarları özlərinin tarixin yaxşı bilə. Yaş buğun ata-babaları yolu bilən tatar mədəniyyəti üzəgində tanışala. Әйе, хәзер Курган шәһәренең нәкъ үзәгендә татар мәдәнияте йорты эшли. Ул 2020 елны тантаналы рәвештә ачылды. Аның бүгенге эшчәнлеге хакында җиткергән идек инде. Милләттәшләребез китапханә, кинозал, музей, бию бүлмәләре булдырган. Киләчәккә планнары зурдан. Минем менә бик зур планым, мин май аенда 21 елны барып килдем Аккалфак съездына. Менә мин шул эшне Курган өлкәсендә, Курган шәһәрендә башлап ебәрәсем килә. Безгә вокаль коллективы кирәк бигрәк инде. Үзебез шунда йырлаган булабыз. Менә хәзер безнең бик яшь малай әйбәт бар. Ул хореографиягә укый. Менә бездә, надеемся, татар биюләре дә булып китер. Максим Тамаев менә шундый өметле яшьләрнең берсе. Культураны поддерживать, отсабыз жана культураны Курганская областьта. Шунысы мин килдем монда поддерживать үземнең культурамны. Дөрес, шулай кирәк тә, чөнки монда милләттәшләребез үз җирләрендә яши, узганын яхшы белә. Элеке вакытта безнең 1960 елны Сидяшевлар братья булганнар. Ул братьялар саны нәмәгә язалар, царьга язалар безнең, потому что урыслар килгәч, безнең җирләрдән куалар, җирләрне использовать итәләр, сам болотларны тоталар, инде әйткәннәр инде популярга, что указ саккан, что рыбу не ловить, хмель не собирать, земли не забирать. Шул вакыттан безнең инде тоже әйткән татарлар булган. Татарлар инде бу Курган өлкәсендәге бүтән әйткәннәр, улар солганнар матитлар везде. И в том числе безнең Монезверный Волговский матит, Курганда да матит булган, әйткәндәге тем более беренче матит 1552 елдан соң уже безнең юкка килгәннәр Казан татарлар. Инде безнең хәзер ресми Казан татарлары да, Сибирь татарлары да бар, даже безнең әтәләр телевутлар хәзер инде Белые Калмыкиядә диләр, ул менә Таштагол кабатларында менә Горношориядан onlar килеп сакканнар, ул да шунда воинствующий, улар Тагылсы дип алалар. Ә безнең беләсез бергә без булдык Тагылда. Ул элеке исеме Тагылсылар. Аларның, значит, родинасы вот менә шул Горношорияда булган. Алар тоже килеп саккан. Шунда безнең исемиз килеп саккан. Но бөтенесе дә без динле халык булган. Дин саклады безне ди мондагы халык. Шәһәр үзәгендә балкып утырган Аллаһ йорты моның дәлиле. Мәчеткә йөрим. Әлхәмдүлиллаһ, менә тәңгәне карайбыз көндә. Телевизор иртә белән торсам, ТНВ включаю, и менә очень Аллаһка шөкер, менә бик шатланабыз, что безнең менә шундый матур Алла Тәгаләнең өе тыныс булсын безнең илебездә. Саудык бирсен Татарстанга, потому что мы равняемся на Татарстан. Это ведущая республика, безнең именно очень шатланабыз, что телне сактайбыз, литературу, искусство, это вот продолжение ведь нашей жизни. Поэтому бик зур рахмат. Бездәлеге куаныш сүзләрдә әйтеп, 1100 ислам динне учрашу Булгарда була, иншалла. Без дә үзебезнең намазыбызны күрәмез, монда бүген җума намазында иншалла сүзләр әйтәмез. Килгән кешеләргә, сезләргә күп рахмат әйтәмез. Менә безне мәчеткә килеп күреп, bizlarga yaxshi so'zlar aytib, biz de quvonamiz, что Татарстанда 1100 yillik islom dinini kutib olalar, bu yaxshi ish. Идел Булгарстанында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар көтәбез. Милләттәшләребез белән тынычлыкта очрашырга язсын. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Курган. Ул табиб булырга хыялланган һәм документларын медицина уку йортына биргән. Тик кире уйлый.
Бу татар халкының һәм аның иҗатын сөючеләренең бәхетенә булган дисәк һич кенә дә ялгыш булмас. Тыңлап туймаслык аһаңлы, матур, горур тавышлы Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова турында бара сүзебез. Сулары ақты, яр сулары тақты, ташлары тәгәрәми, ташкыва. Бу Зәйнәп Фәрхетдинованың әнисенең яраткан җыры була. Ул нидер эшләгәндә һәр вакыт үз алдына көйләп йөргән. Әтисенең дә тавышы моңлы, баянда уйнаган. Әбисе мөнәҗәтләр укый. Шул кадәр иҗади гаиләдә сәләтле кыз үсүе гаҗәп түгелдер. Искиткеч көчле тавышлы, кабатланмас артист ул. Гел эзләнүдә һәр вакыт үзгәреп тора, яңалыкка омтыла. Бу бәлки аның төрле халык арасында үсеп, төрле милләт мәдәниятләрен сеңдерүенә дә бәйледер. Әти-әнисе заманында Үзбәкстанга күченгән булган. Зәйнәп Фәрхетдинова да шунда туа. Бер вакыт алар Азнакайга күченә. Тик тормышлары рәтләнгәнче дип, кызны 1 елга калдырып торалар. 1нче сыйныфка Ташкент өлкәсе Красногорский бистәсендәге мәктәпкә укырга керә ул. Ул ширлар бик авыр булып истә калган. Мәктәптән җыяу кайтадыр инде, тауларның, кырларның урап күтәрелергә кирәк иде безнең шушы апаларның йортына. Көндә җылап кайта идем. Мәктәптән кышларга карыйдырым да җылыйдырым, карыйдырым да җылыйдырым. Нигә мине шушы кышлар алып кайтып китми дә иртә мәктәпкә китереп кенә куймыйлар дип. Шундай уйда. Үзем генә беләм. Шундай. Ул бит инде Аллам сакласын дип әйтә. Минеке, минемчә узган инде, Аллага шөкер узган. Яңадан мине ташлаган бала түгел бит мин. Мин бит шулай бар назда тәрбиядә үскән бала, шуңа күрә әйтәсем килә, балаларны барыбер ата-аналар үзләренең канатлары астында үстергә тиеш, үзләре тәрбияләргә тиеш дип әйтәсем килә мин. 2нче сыйныфка инде Азнакай районы Сарлы мәктәбенә кайта. Моңлы кеше табигатьтән көч ала бит ул. Зәйнәп Фәрхетдинованың балачагы хайваннар, кош-кортлар арасында уза. Мәктәпне тәмамлагач, фермада сыер савучы булып та эшләп ала. Дәүләт алдында бурычын үти. Җырчы булмаса, я архитектор, я табиб һөнәрен сайлар иде. Маллар белән чуалгач, мин һәр вакыт бер нәрсә булса, бер мал ярдәм итәдер. Хәтта теге мәш авызыннан чыпчыкка кадәр алып шарткан вакытлар булды. Мәрхәмәтле күңеле аны Казанга медицина юнәлеше буенча китәргә чакыра. Тик язмышның үз планнары, җырга мәхәббәте инде 4 яшеннән үк була. Һәр вакыт әнидә телең ачылыр, ачылмас вакытта җырлыйдыр инде син шуларны көйләп һәр вакытта нитеп күрсәтәдер инде. Вот менә мин нәрсә беләм, менә мин нәрсә җырлыйм, менә мин нәрсә бигим дип әйтеп, шулай һәр вакыт күрсәтә иде инде. Урындыкларга, өстәлләргә басып, менә карагыз дип әйтеп. Булачак артист кыз мәктәптә дә аерылып торган. Хор белән җырлап йөргән, төрле концертларда катнашкан, инде сәхнәгә беренче чыгуы Казанның Мехчылар сараенда. Ул вакытта әле үзешчән саналган Иделкәем коллективы белән була. Нәкъ менә шушы төркем Зөфәр Билалов белән кавышуына сәбәпче була да инде. Иң беренче рәттә ук миңа ошамады. Юк. Матур җегет, стройный. Аны бик үткен теге шиктер. Мин игътибар теге кыз белән дә, бу кыз белән дә сөйләшә, нидә теге. Бер кат яңадан күпмедер йөргәннән соң, күпмедер әле бер аралашмый торганнан соң, яңадан кабат ул ничектер килеп чыкты. Бер килеп чыкты, ике килеп чыкты, яңадан шулай без инде ничектер мин аңа игътибар итә башладым. 34 ел бергә алар, тату пар, иң уңышлы дуэт. Институтта укыганда ук агитбригадаларга берләшеп йөри башлыйлар. Соңрак аппаратуралар, микрофоннар алалар, аваз студиясын оештыралар. Сәхнәдә тамашачыларның яраткан артисты, популяр җырчы. Өйдә ул хатын-кыз булып кала. Барсында теге тәртиптә тотырга тырышам инде, әлбәттә, булдырылган кадәрлек. Гел сәнгатькә генә бирелеп ятып булмый инде. Сәнгатькә аңарга төннә дә кала, теге вакыт дигәндәй. Инде әмма барыбер сәхнә кешесенә бөтенләй тормышка чумып мавыгып китү ул бик авыр ул. Аны кала яки. Шуңа күрә инде хәзер беренчедән мин рәхмәтле Зөфәргә, ул мине һәр вакыт аңлады. Без бер-беребезне аңладык.
Мин җитешмәсәм, ул җитеште, мин эшләй белмәгән әйберләрне ул эшләде, минем эшләргә ул кысылмады. Мәсәлән, безнең бу очракта инде һәрвакыт аңлашып, килешеп эшләү булды. Зәйнәп Фәрхетдинова белән Зөфәр Билалов ике ул тәрбияләп үстергән. Улысы Булат, кечесе Фаат. Булат баштарак музыка мәктәбен ташлаган булган, тик иҗат барыбер үзенә тарта. Үзлегеннән кызыксынып җырлый башлый, сәхнәдә техник эшләр белән дә ярдәм итә. Хәзер инде үз студиясы бар. Үзем башта үземне эзлидем, кайсы юнәлештә барырга, техник ягыннанмы, бизнес юнәлешләрдә бик кызыгый үзем өчен. Әни һәрвакытта поддержка бирә яти белән. Һәрвакыт ничек үзең сайлыйсың юлыңны, шул якка безнең бөтен көчебезне, бөтен советларыбызны биреп, сиңа уңышлар теләп кенә калабыз дип әйтәләр иде. Минем өчен пример, дәрәҗә. Үз балаларымны киләчәктә Алла бирсә, шулай ук тәрбияләячәкмен дип уйлыйм. Заманында күпләр Зәйнәп Фәрхетдинованың тавышына охшатып җырларга тырышты. Бу инде аның үрнәк профессиональ җырчы булуын раслый. Инде камиллеккә ирешкәндер дә сыман. Тик шундый дәрәҗәдәге җырчы да икеләнә, уйлана, шикләнә икән. Җырны урынына утыртып бетерер өчен аңарга хәтта дөресен генә әйткәндә 10 ел вакытта әз булырга мөмкин. Ул беренчедән кеше үзгәрми торган кешенең ничектер үзенең җырга, нинә мөгамәләсе үзгәрә. Мин һәрвакыт үземдә уйлап йөрим, әлбәттә. Бәлкем кайдадыр нинди акцентлар ясарга, кайдадыр ниндидер менә сузыбрак җибәргә, кайдадыр. Ул уйлар беркайчан да бетми инде. Шулай да җырга тотынганчы ук аның нинди булачагын күрә белү мөһим ди ул. Үзенә тәнкыйть белән карый, эшеннән канәгать булып, үсештә туктап калу аңа хас түгел. Хәзер исә Зәйнәп Фәрхетдинова юбилей концертларына әзерләнә, программа төзү белән мәшгуль. Бу аның тугры тамашачысына зур бүләк булачак. Бәхетле итеп яшәргә, яшәү теләген югалтмаска кирәк. Иң мөһиме шул бу дөньяда. Әгәр дә син үзеңне бәхетле итеп яшисең икән, бәхетле итеп сизәсең икән, ул синең балаларыңа да, әйләнә тирәңә дә ул бары тик бәхет кенә китерә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Чуашстанның Шыгырдан авылы татар дөньясында иң зур авылларның берсе. 7 мәчетле, мәдрәсәле салада халык саны елдан-ел арта. Бүген Шыгырданда 6000-нән артык кеше яши. Безне әлеге авылның милли мәгарифе кызыксындырды. Дөрес, дөньяви мәктәптә татар теле укытыла. Шул ук вакытта мәдрәсәдә дини белем бирүдә көчле бара. Айзат Шаймарданов мәдрәсәгә юл тотты. Намазың өчендә Коръән укуда бар, намазың өчендә зикр кылуда бар, намазың өчендә садака бирүдә бар дийле, намазың өчендә истигъфарда бар дийле. Бу фикъ, ислам хукукы дәресе. Әлеге фән шул кадәр нечкә мәсьәләләрне өйрәнә ки, шәкертләр барысында тәфсилләп теркәп бара. Бигә без Коръән укыдыкмы, юкмы? Шәкертләр арасында җитлеккән, тәҗрибәле кешеләр күп. Алар монда читтән торып белем ала. Рауилә Хакимова белән Зөлфира Галиева Чуашстанның Козловка районы Кармыш авылыннан килеп белем алалар. Әлегә ул Казанга күпкә якынрак булуына карамастан, Шыгырданны сайлаганнар. Рауилә ханым үзе 33 ел мәктәптә укытканнан соң дини белем алырга теләгән. Шыгырданга алар 3 атнага белем истәргә килгән. 1 марттан 18 мартка кадәр безнең сессия. Шул арада бер килгәч без монда яшибез. Безгә бөтен тудырылган бөтен нәрсә бар инде. Яшәү рәвешләре дә бар, ашатулар да бар. Бөтен нәрсә бар. Нәрсә кирәк, шуны мәсәлән мәдрәсәдә булмаса, хәзрәтләр тавып бирәләр, өйләреннән дә алып килеп бирәләр. Бик әйбәт. Без бик канәгать. Без шул гарәп хәрефләрен өйрәнеп, гарәпчә укырга өйрәнергә килдек инде. Хафтияк Шәрифтән өйрәнәбез әйе. Без инде авылда әзрәк мәгалим килеп укыткач, бераз укырга хәрефләр өйрәнгәч, безнең авылның егетләре өйрәнеп кайткачна безгә тәкъдим иттеләр. Бик матур мәдрәсә, шуй бар дип инде пансионатта торып була дип. Менә без уйладык та Рауилә белән килергә булдык. Аллаһ Раббыбыз каршысында да менә киңлегебез белән чиста икән. Шул вакытта тышкы кыяфәтебез белән дә инде чиста булып, ул да булса киемнәребезне дә инде матур киенеп, намазларыбызны укыйбыз.
Бу акыйда, ягъни дини ышану дәресе, исламда бер аллалык принцибын саклауны өйрәтәләр. Моннан тыш татар тарихында, татар телендә һәм әлбәттә гарәп телен укыталар. Таләпләр зур. Әлхәмдүлилләх, инде төрлечә була, но безгә әлегә бераз җиңелрәк кебек. Әлхәмдүлилләх. Кайсы дәресләр авыррак? Араб теле, гарәп теле. Авыррак тоела. Әле Коръән аятларын өйрәнә башладык. Безгә шусы авыррак инде әлегә. Читтән торып уку елга 2 тапкыр оештырыла. Шулай ук кичке укулар бар. Биредә барлыгы 9 мөгаллим белем бирә. Биредә утыручылар укуларын тәмамлагач, имам һәм мөгаллим булып эшли алачак. Шушы еллар içinde безнең мәдрәсәдән 120дән артык имам-хатиб, мөгаллимнәр чыгарылган. Һәм менә бүгенге секендә мәдрәсәбездә шунсы шатлыклы. Инде соңгы елларда менә укучыларның саны бигрәк тә артты. Менә безнең 3-4 курсларда 9-ар шәкерт булса, инде менә 20-21 уку елында 39 кеше инде укырга килде, һәм 21-22 уку елында 23 кеше укырга килде. Шулай итеп бүгенге секендә мәдрәсәдә 79 кеше гыйлем ала. Чуашстанның Шыгырдан авылы чын мәгънәсендә ислам мәркәзе, 7 мәчетле, мәдрәсәле, мәхәлләле җирлек. Шулай авылда якшәмбе мәктәпләре дә эшләп килә. Шыгырданда Гөлстан мәдрәсәсе 2007 елда оешкан. Бина яңартылган булуына карамастан, хәзер Чуашстан мөфтияте яңасын төзергә ниятли. Укыту мөмкинлекләре белән барысында бер вакытка туплый алмаганга күрә, без шәкертләребезне дә 2 этапта укытабыз. Беренче, икенче курс килеп укый, алар тәмамлаганнан соң 3-4 курслар укый. Бүгенге секендә безнең мәдрәсәнең киңәюенә ихтияҗыбыз бар. Бу эшкә килгән вакытыбызда, Аллага шөкер, без авылыбызның уртасында яңа мәдрәсә бинасы булдырырга дип шундый теләктә җир алынды. Тотрыклылык сакланса, мәдрәсә бинасына киләсе елда алынырга җыеналар. Бирсен Ходай. Айзар Шаймарданов, Татарлар, Чуашстан Республикасы, Шыгырдан авылы. Аның 40 елдан артык хезмәт стажы бар. Шул вакыт аралыгында ул артта калган хуҗалыкларны, банкротлыкка чыккан предприятиеләрне алып, аларны алдынгылар рәтенә күтәрә, еллар буе эш эзләгән кешеләрне эшли итә. Сүзебез Татарстанның Чүпрәле районында туган, бүгенге көндә Ульяновск өлкәсенең Кузоватово районы ашлык кабул итү комбинаты директоры Илмаз Ситтиков турында. Аның эшчәнлеге белән Рәмис Сафин да танышты. Язмыш аны хезмәт эшчәнлегендә генә түгел, шәхси тормышында да бик күп сыный. Өйләнешеп матур гына яшәгәндә 33 яшьлек хатыны Алсу бер баласын калдырып үлеп китә. Әнисеннән 11 яшьтә калган Әлфия бүген үз клиникасын ачып, балалар табибы булып эшли. Моннан күп еллар элек әнисе вафат булганнан соң, әтисенең кабат өйләнү көннәрен әлдә хәтерли. Әти үләнде, Роза мәрхүмгә, мен аны әргә сразу әйттем, беренче көннән. Мин хәзердән дидем. Мин хәдәтләрдән sıradım, все время sıradım, что benim burada или иптәш, или братишка, или сестренка. Elhamdülillah хәдәтләр ишетте мине, булды минем дә, и братишкам да, сестренкам да. Тормыш дәвам итә. Илмаз икенче хатыны Роза белән никахлаша. 2 балалары туа. Ләкин язмыш Илмазны кабат сынау алдында калдыра. Роза автомобиль һәлакәтендә эләгеп вафат була. Эш буенча бер Ходаем миңа күп ярдәм бирде. Гомер буе вакыт банкротный хозяйстволар аларга туры килде. Вот тормыш буенча шулай булды. Югалтулар булды. Дусларым янымда иде. Икенченде үзең беләсез, да, мотивация бар. Балаларны үстергә кирәк. Мин әти кеше, как же по-другому? Илмаз үзе әйткәнчә, шул авыр вакытларда аңа беренче терәк туганнары һәм дуслары була. Шуларның берсе балачак дусты Мәүлетдин. Яшьчәктә үк инде мәктәп елларында үк, элек бит инде совет мәктәпләрендә шулай иде. Яшьтән үк без инде уйлыйдык, агроном булабыз. Инде дә бер специалист булабыз, Алла теләсә, председательләр, директорлар булабыз дип шулай хыяллана идек. Илмаз үзенең хыялына турылыклы булып калды. Әлхәмдүлилләh, шөкер, ул
Үзенең тормыш юлында председатель колхозында булып эшләде, бик әйбәт эшләде. Моннан 60 ел элек Чүпрәле районы Татар Шатырашханы авылында туган Илмасның ул чакта кайчандыр еллар узгач, кем әйтмешли күз күрмәгән, колак ишетмәгән Кузоватов якларына килеп, шунда хезмәт итәрмен дип уена да килмәгәндер. Яшь олыгая барган саен туган яклар тагын да сагындыра икән ди Илмас. Безнең Шатыршан авылы матур авыл. Безнең урманнар якында елгабыз бар. Монда тоже матур. Туган җирләр барыбер искә төшә. Без кайткалыбыз алганда мәчет кәкрәбез. Анда хәзер зур төзелешләр булды. Илмасның гаиләсе Әмәр абый, әтәсе иде, әнәсе Миңнур апа тәртипле матур семьяда үсте. Тырыш егет, шул тырышлыгы аркылы бу тормышны зеңеп чыгып, институтта укып бетереп, җитәкче урыннарда, Ульяновск обласларда бөтенчә эшләде. Армиядә хезмәт итеп кайткач, башта Тәтеш авыл хуҗалыгы техникумын, аннары Ульяновскида институт тәмамлаган Илмасны агроном итеп куялар. Берничә елдан аны колхоз рәисе итеп сайлыйлар. Артта сирелгән хуҗалыкларны берничә ел эчендә ул алдынгылар рәтенә чыгара. Яшь вакыттан инде эшкә бирелеп эшләп үскән. Яшь вакытта без әти-әни тирлек күп тота иде. Без чигендер кырларында 3 гектар матикле идек чигендер. Шуңа күрә без авыл хуҗалыгына килгәч, институттан соң мин халык белән бер төрле сүз таптым. Шуңа күрә халык белән бергә уважительно булып менә эшләдек. Шуңа күрә халык мине каршылады, бергә яхшы урожайлар без ала башладык. Беренче урыннар алдык. Берничә ел элек аны Казаннан Радис Гыйлванов Кузоватов районында берничә елдан бeri ташланды хәлдә яткан элеваторга директор вазифасын алып баруын сорый. Зур тормыш һәм хезмәт тәҗрибәсе булган оста оештыручы, таләпчән җитәкче Илмас 2 ел эчендә элеваторны эшләтеп җибәрә. 70 кешегә яңа эш урыннары булдырыла. Тимер юл җибәрдек. 5 төрле сушилкалар куйдык. Хәзер әле тоже бик күп эшләребез бар. Вместе учились в одном вузе, в нашей сельхозакадемии в Ульяновской. Этот человек, хотя ему в этом году исполняется 60 лет, но я думаю, что он по сей день, как студент, все изучает, все касается, в каждую, как говорится, щель лезет и с тонкой силит, с пониманием дела. Әйткән сүзендә нык торучы кешеләргә ярдәмчел, игътибарлы җитәкче тиз арада коллективта абруй казана. Тимер юл газ чикерткәннән соң киләчәктә көнбагыбыз белән бергә иген белән дә хәзерләнергә планнарыбыз бар. Арыш, бодай. Арыш, бодай, арпа. Шулай шундый планнар. Планнар зурдан, эшләргә дә теләк бар. Кем әйтмешли, теләк булса, беләк карышмы бит ул. Ульяновск өлкәсеннән Рамисафин татарлар. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы 2022 Бөтен Россия конкурсының финалы якынлаша. Ул март азагында Казанда узачак. Быелгы конкурска Россиянең 12 төбәгеннән педагоглар җыелачак. Башкортстанны Уфа районы Михайловка авылының туган телләр укытучысы Динара Харисова тәкъдим итәчәк. Тулырак Миләүшә Латыйпова видео язмасында. Динара Харисова чыгышы белән Краснокам районы Иске Ян Егет авылыннан Башкорт дәүләт педагогия университетын бетерү белән балаларга белем бирә башлый. Соңгы 5 ел дәвамында Уфа районының Михайловка авылында төрле милләт укучыларына татар телен өйрәтә ул. Мин укытучы булырга бәлки бәләкәйдән үк хыяллангамдыр, чөнки инде мин үзем укытучы семьясында үстем. Әнем 40 ел буена татар теле укытты. Ул инде татар теленә укытмады, шулай ук ул безнең озак еллар буе директор булып эшләгән кеше. Узган елда Динара Харисова Башкортстанда үткән татар теле һәм әдәбияты ел укытучысы конкурсында җиңүче исемен яулый. Мөгаллимә үзенең укыту методикасында заманлаштырылган алымнар куллана. Мин укучылар таләбенә дә буйсынам, аларга да кызык булсын димән һәм яңалыкта өстәп торам. Менә карточкалар белән дә эшлим. Укучыларга кайсыдыр вакытта анда уеннарда бик кирәк, бигрәк тә инде тәрҗемә уеннары булганда, мәсәлән, бер партада русча сүзләр, икенче парта тәрҗемә эзли, анда уеннарда кулланам. Михайловка авылының урта мәктәбендә 800-гә якын төрле милләт балалары белем ала. Туган тел дәресләренә атнасына барып 1 сәгать кенә бирелсә дә, биредә татар чаралары еш уза. Татар теле дәресләре безнең мәктәптә бик яхшы үтә, бик күңелле. Хәзерге заманда татар телен укыту бик авыр.
Çünkü balalar bik az bileler üz tillerin. Ota-analarına biz her vakit aytamiz indi. Üz tilin bilmegen kişi nadan kişi deb aytamiz indi. Çünkü her bir özün ziyalı deb turgan kişi ul üz tugan tilin bilirge tiyiş. İzge hislerimni min tugan tilini anlatam. Şuna göre tugan tilini hürmetli min yaratam. Михайловка мәктәбендә татар телендәге бәйрәмнәрне күпчелек очракта Динара Харисова оештыра. Мәсәлән, туган телләр көненә багышланган күркәм чарада балалар җыр һәм биюдән тыш милли уеннар белән дә таныша. Башка милләт мөхитендә үскән нәни татарлар яраткан укытучы һәм әлбәттә ата-ана ярдәмендә туган телендә сөйләшергә тырыша. Безнең инде әнә күбрәк сөйләшә, мин аны тыңлыйм. Өйдә мин татарча күбрәк сөйләшә, әни белән әти. Мәктәптә мин әлифба укырга яратам. Әлеге вакытта Динара Харисова җитеп килгән бәйгегә әзерләнә. Россиядә елның иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Казанда март азагында ачыкланачак. Башкортстанның Уфа районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Бүгенге шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, ил көннәребез тыныч булып, исәнлектә күрешергә язсын. Сау булыгыз.